3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балаларга каралган Россия президенты түләве түләнә башлады. Зәй район шәһәреннән әлеге уңайдан 70тән артык гаилә гариза язды инде. Узган атнада шуларның 25-енә түләүләр билгеләнде. Беренче июньнән безнең яңа түләү керде. Ул 3 яшьтән 7 яшькә хәтле. Пособиянең суммасы 4685 сум 50 тиен. Һәрбер семьяга без ул пособиене портал буенча бирә аласыз. Безнең бүгенге көндә Россия порталы эшли, шуның аркылы гариза бирә аласыз. Бүгенге көндә безнең 70тән дә артык семья кабул ителде. 25 семьягә инде безнең хәзер бу пособие бирелде. Бүгенге көндә портал эшли, кеше бирә ала гаризаларын. Республика порталы безнең 20 июньнән соң эшли башлый, аның аркылы да бирә аласыз. Гаризаның каралу статусын порталда күзәтеп барырга мөмкин. 20 июньнән соң әлеге гаризаны Татарстан Республикасы Дәүләт хезмәте порталына биреп булачак. Әлеге түләүләрне билгеләгәндә милектә исәпкә алына, түләү мәсьәләләре буенча сораулар булганда Татарстан Республикасы Дәүләт хезмәте порталы аша халыкны социаль яклау идарәсенә кабул ителүләргә язылырга була. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.